Карыйганы менә шушындай тигезсезлеккә. Бу тигезсезлектә нәрсә эшләргә ярамый, хәзер әйтәм, нәрсә эшләргә ярамый. Менә тигезләмәләрне шишкәндә сез менә булай сул һәм уң ягын крест-накрест дип әйтик, крест-накрест тапкырлыйсыз. Килеп чыга, буларын тапкырлыйсыз, x квадрат кечкенә 36 дип, 4 белән 9-ны. Менә монда нәрсә килеп чыкты безнең дип күз алдына китерик әле. Моны математика теленә тәрҗемә итсәк, математик мәгънәсе ике ягындагы уртак ваклаучыга тапкырлау дип атала ул. 4-кә һәм x-ка тапкырлаган сыман килеп чыга. Ике якны да тапкырладым һәм килеп чыкты менә бу тигезсезлек. Ләкин алай әйтергә ярамый. Нишләп ярамый? Әйдәгез күз алдына китерик. Бу тигезсезлеккә x урынына мәсәлән минус 1-не куйсак, минус 1-не. Монда минус 4-тән 1, бусы минус 9. Минус 9 зуррак минус 4-тән 1. Бу дөрес түгел. Ләкин монда дөрес. Минус 1-нең квадраты 36-дан кечкенәрәк. Бусы дөрес. Монда дөрес түгелдән килеп чыкты бусы. Яки киресенчә минус ничә дип әйтик, минус 9 куеп карыйк әле, минус 9. Бу ягы минус 1, бусы минус 2,4-тән 1. Бусы кечкенәрәк. Бу тигезсезлек дөрес. X урынына минус 9 куйсак, минус 9-ның квадраты 81. 81 36-дан кечкенә дөрес түгел. Димәк ки, бу тигезсезлектән бу тигезсезлеккә килү дөрес түгел. Булай эшләргә ярамый. Эшләргә ярамаганны өйрәндек, ләкин ничек эшләргә кирәк? Бүтән саннарны бер якка җыябыз. Монда килеп чыга безнең x бүленгән 4 алам, 9 бүленгән x 0-дән кечкенә. Менә бу функция безнең, бу безнең функция. Бу функцияны тапкырлаучыларга таркатабыз. Аны тапкырлаучыларга таркату өчен башта уртак оклаучыга туры китерергә кирәк. Менә монда 4 бүленгән x, x-ның квадраты алам 36 дип. Квадратлар айырмасы тапкырлаучыга таркала, x минус 6, x кушам 6 бүленгән 4x дип 0-дән кечкенә. Бу тигезсезлек безнең интерваллар методын куллану өчен уңай рәвешкә китерелгән. Табабыз аның ОДЗ-сын. ОДЗ дип языйк. Монда язабыз x урынына куярга ярый торган. Башта карыйбыз. X нинди булырга мөмкин түгел. X 0 булырга мөмкин түгел. Шуңа күрә язабыз. X 0-гә тигез түгел. Башка саннар ярый. Шуңа күрә 0-дән кала, башка саннар ярый. Тигезсезлек кулланылы үтәлергә тиеш. Һәм тамырлары, монда безнең санаучы 0-гә тигез булырга тиеш. X минус 6, x плюс 6 0-гә тигез. Хәзер 0-ләрен табабыз бу функцияның. Бу безнең x 6-га тигез яки x минус 6-га тигез. Менә 0-ләрен таптык. Һәм x-лар күчәрендә барысында тамгалыйбыз. ОДЗ-ны да онытмыйбыз. Монда 0 куябыз. Бер якка 6, икенче якка минус 6. Безнең монда тамга түгел тигезсезлек, шуңа күрә бу нокталар берсе дә керми җавапка. Менә бу интервалларга куябыз саннарны. Куябыз монда түгел, монда мөмкин яки монда. Монда мөмкин, ләкин уңайлы түгел, чөнки монда саннарны санарга кирәк. Уңай чыгамы, тискәре чыгамы. Монда безнең кулланырга мөмкин тамганы тапканда, плюсмы минусмы икәнен һәр бер тапкырлаучының тамгасын табып, ул тамгаларны тапкырларга мөмкин. Шуңа күрә безгә бу интерваллар методы өчен уңай рәвеш. Монда тапкырлаучыларга таркатылган булырга тиеш функция. 6-дан зуррак сан куйсак 7,
Барысы да оңай, шоны көремінде біздің оңай. Hər bir тапқырлаушының дәрежесі 1, шоны көре біздің мұнда алар ширатлашып баралар. Плюс, минус, плюс, минус. Ләкин барыбір соңынан, ең соңғы интервалдан сон қойып текшіріп қарағыз. Якен минус 7 алып қойсақ, бұсы бұла тискәре минус, бұсы тискәре минус, бұсы тискәре минус. 3 минус, 3 минусның тапқыр шығышы минус. Шоны көре мұнда туры келе. Соңғысын текшіріп қарағыз. Бұсы меннен тәқдим. Хәм жауапқа кіртәбіз 0-ден кішкене болғанларын, минусларыны кіртәбіз. Язғанда біздің бұл 0, 6, минус 6 санларын кіртмейбіз. Минус шексізліктен минус 6-ға қадар. Хәм үстейбіз маңа 0-ден 6-ға қадар интервалыны. Бұл 2 интервалының бірләшуі бүтін шешіліштерінде береді.